Дуслар, безнең бүген Татар ядкәрләре каналында дип әйтегәндә бу очракта яшь кенә кунагыбыз бар. Ул Диләрә Гафиятуллина. Яшь кенә дип әйтүебез очраклы түгел. Ул инде бүген көндә шактый танылган шәҗәрәләр төзүче, ләкин безне кызыксындырган бүгенге сөйләшүебез һәм әлеге темабыз ул халык традицияларын бүгенге заман күзлегеннән беркадәр торгызу белән шөгыльләнә. Бигрәк тә бала табуга бәйле, балага узу, аны узганнан соң күтәреп бетерү һәм шул ук вакытта табу процессларында гомумән халык традицияларының ничек нигезләнеп була һәм аның бүгенге көндә дөнья мәдәниятендә беркадәр дөнья психологиясында әйтеп китәргә кирәк диләр. Ул психология белән дә шөгыльләнә, аның махсус белеме бар. Бүгенге көндә ул магистратурада да укый. Шуңа күрә без беркадәр халык традицияларын психология күзлегеннән дә ачыкларга тырышырбыз. Димәк, әңгәмәдәшебез Диләрә Гафиятуллина. Диләрә, менә сез субханалла яшь кенә, 2 бала тапкансыз, аны күтәргәнсез һәм шул ук вакытта менә сезнең шушы киндек әбиләре традицияларына балага узганнан соң һәм инде тапканнан соң хатын-кызны ничек әзерлиләр икенче балага узар өчен. Менә булар сезне кызыксындыра торган темалар икән. Һәм миңа бик кызыклы ничек инде менә шундый яшь кенә 21 гасырның дип әйтик инде. Без бит инде бүләбез буыннарны һәр миллениалларга, зумерларга, альфаларга. Белүемчә, сез үзегезнең яшегез буенча миллениалларга керәсез. Менә шушы миллениаллар буыны ничек бу темага килеп кергән? Миңа мәсәлән шәхсән үземә бик кызык. Хәерле көннәр. Сезгә дә, караучыларга да, Фәзлә Хәкимовна. Рәхмәт мине чакырганыгыз өчен. Чынлап та бу темалар минем өчен бик кызыклы. Ничек мин алар белән очраштым? Сез әйтеп уздыгыз, мин үзем әни. Хәзерге вакытта минем кызыма 5 яшь. Беренче балабыз безнең тумыйча калды, тик мин барыбер үземне 2 бала әнисе дип әйтәм һәм шулай дип күз алдына китерәсе килә бүтән хатын-кызларга да, бүтән кешеләргә дә, чөнки һәрбер балага узу, һәрбер шундый үзгәреш тормыштагы ул хатын-кызга йогынты ясыймы, үзгәрешләр кертә тормыш яшәүшкә, мөнәсәбәтләргә, бөтен дөнья карашларына. Һәм гомумән мин бу тема белән, шәҗәрәләр белән бәйле итеп кызыксына башладым, чөнки үземнең шәҗәрәмдә хәзер 1100дән артык кеше бар. Субханалла. Шактый зур шәҗәрә җыеп булды һәм әбиемнең әнисе ул авылда дәвалаучы булган иде. Ул киндек әбисе түгел, тик ул эшкерүче дә булган иде, тәлинкәләр яза иде ул. Берәрсенең шырпы керсә, күзе авырса, аяғы авырса, барсы да шуңа килеп йөри торган булганнар. Аннан соң әби үзенең әнисеннән өйрәнеп шуны дәвам итте. Аннан соң минем әнием һәм шулай итеп миңа хәтле дә тоташты. Ул белем безнең гаиләдә күчә бара. Шундый ук зур күләмдә булмаса да, әби белгән кебек үк белеп бетереп булмый дип әйтәсе килә. Тик бүгенге көндә шактый күп әйберләрне мин гаиләдә генә түгел, тыш белемнәрдән тупладым, чөнки хәзерге көннәрдә, мәсәлән, Рәсәйдә әлбәттә ул рус йолаларында ничек булган икәнен Чагыштыра бардыгыз инде. Киң таралган һәм бик популяр ул темада бар Мексика белгече Анхелина Миранда Мартинес. Аның исеме бу темага якын булган кешеләр гадәттә аны белә, чөнки ул хәзер Рәсәйгә шактый еш килә, аның семинарларга гел ажиотаж, кешеләр бик күп килә. Башта мин аның белән шулай заочтыгына таныш идем инде, аның методлары белән, аның укучыларыннан өйрәнгән идем. 1 елны 2 ел электр дип хәтерлим. Аның белән шәхсән таныштык та, мин аның семинарында булдым, аны укыдым һәм
2 көн буе мин гаҗәпләнеп тыңлап утырдым. Ул сөйләгән әйберләр нәкъ минем әбиләр эшләгән әйберләр. Тик алар, мәсәлән, мәтрүшкә түгел, папайя яфраклары кулланалар. Ысуллары һәм хатын-кызга булган мөнәсәбәт, ихтирам, балага узу, бала табу, хатын-кызның тән ягыннан да, психика ягыннан да шундый тулы һәм төпле булуына игътибарлык нәкъ бер. Ул мине бик каты кызыксындырды. Ничек инде Җир планетасында ул вакытта минем әбинең әнисе булган вакытта интернет булган заманда алар планетаның төрле якларында бер үк ысуллар белән хатын-кызларга булышканнар. Димәк, ул ысуллар ничектер табигый, һәм универсаль күренешләр күрәсең инде. Шуңа күрә ул миңа бик кызык булды. Мин үзем балага узгач табигый һәм бернинди дә артык кушылулар, процедураларсыз бала табасым килде. Күпме табигый була ул шуның хәтле бүгенге заманда. Һәм мин шактый күп белем тупладым ул турыда, балага узганчы да, балага узгач та. Үзем турында да һәм кешеләргә ничек ярдәм итәргә була, хатын-кызларга, гаиләләргә ничек ярдәм итәргә була дип. Менә безнең татар халкында бит инде гомумән балага узуга билгеле бер вакытта без әйтмәскә тырышабыз. Бардык якыннар гына ирең белә, һәм инде якын әти-әниләрең беләдер инде, якынлыкында инде сөенеш белән уртаклашасың, калганнарга билгеле бер балага бер кадәр жан ингәнче әйтмәү ягын карыйбыз. Бу бердән булса, аннары традицион мәдәнияттә безнең халыкларда, татар халкында дип әйтгәндә, балага узган хатынның ямсыз кешегә карама, аннан ашыйсың килгән ризыкны ашыйсы, әгәр дә балага узган хатын инде булса, әйтгәндә кыш уртасында кура җиләк ашыйсы килсә, кура җиләгенең инде кайнатмасын булса да, яисә кипкәнен булса да ашатасы, һәм кура җиләгенә бәйле гаҗәп кызыклы гына легендалар бар. Мәсәлән, безнең шәйхләр турындагы легендаларда балага узган кызы яисә хатыны кура җиләге, мәсәлән, Касым шәйхнең бар балага узгачтан бер вариантта ул кыз, икенче вариантта хатыны шул кадәр җиләк ашыйсы килгәндә ул тиз генә әйткән, ярана базга төш, анда мин сиңа кура җиләкләр әзерләдем, беркемгә әйтмә кая ничек ул кура җиләкне тапканымны, ләкин син аны ашапмын дип. Менә бу легендаларда әлеге дә баягы бөтенесендә шушы йөкле ханым, бу очракта булачак ана, аңа булган ихтирам һәм игътибар, аның өстенә тагын менә мишәрләрдә без язып алган идек, балага узуга нинди булса юнбау, юннан эшләнгән бауны бәйләп кую, төенчекләр ясап, төеннәр ясап бәйләп кую. Ул инде безнең халыкта имеш баласын җыйналыштырып корсагыннан бала җыйналып китмәсен дип. Менә буларны сез ничек аңлатыр идегез үзегезнең шушы эзләнүләрегез һәм инде әйтик психология ягыннан, гомумән аларның чагылышы бармы? Ул төеннәр сез әйткән әйтик Көньяк Американың континентында дип әйтик инде бу очракта, анда да чагылыш табамы? Шундай ырымнар, алар бит буш урында барлыкка килми, әлбәттә, аның берәр нинди мәгънәсе бар. Гадәттә, сез әйттегез, ямсыз кешегә карамау, куркыныч эшләр эшләмәү, төнлә урамга чыкмау, мәйтне карамау. Чөнки хатын-кыз хәзер инде без медицина һәм биология алга бару сәбәпле төрле исследованиялар, эзләнүләр булуы сәбәпле беләбез, хатын-кызның гормональ фоны үзгәрә икәнен, тик безнең әбиләр кан биреп, нинди гормон, нинди сонда артканмы, кимәгәнме белмәгәннәр. Аларны тикшереп тормаганнар, тик алар хатын-кызның халәтен күзәткәннәр, аның тән төсен, ул бераз саргайганмы, артык кызылмы бите, мәсәлән, ул артык тирлиме, яки аңа каршы артык туңамы. Шуларны барысында да ул бит безнең гормональ фон үзгәрү, тән үзгәрү,
гомумән йокы, ашау үзгәрү, име алар барысы да күренә барган, һәм әбиләр аны күзәтә барган, һәм ул шундый хәзерге вакытта психологиядә ул житейская психология дип атала инде, име безнең шундый көндәлек рәвештә күргән әйберләр, һәм аларны күзәтеп, аннан ниндидер выводлар, нәтиҗә чыгарып, шулай итергә, шулай итмәскә дигәнне чыгардылар, име. Тик бүгенге көндә без шундый психология фән буларак алга барышлы, һәм бала әни эшендә булганда, име ул пренатальный, перинатальный психология бик алга бара. Бүгенге көндә гадәттә әйтәләр, ой, бала, анда мәсәлән балага 3 яшь, ул йөгереп йөри, ул әле бер нәрсә дә аңламый дип әйтүчеләр дә бар. Тик бүгенге көндә без дәлилле рәвештә әйтә алабыз, бала инде әнисенең эшендә булганда барсы нәрсәне дә аңлый, тик ул доречевой период дип атала, русча, татарча сүздән алдан булган период дип тәрҗемә итә алабыз. Сөйләшкәнчегә кадәр период. Шуңа күрә без аны инде безнең фикерләребез, уйларыбыз тел белән бәйләнеп битенне, аннары сөйләшә башлагач, ул бала әни эшендә булган халәтләрне сүзләр белән бәйләнмәгән аның психикасында. Шуңа күрә без аны тугач та сөйләп куя алмыйбыз. Менә мәсәлән, миңа эштә 3 ай булганда мин шундый хисләр хис иттем дип без сәләтле түгел андый әйберләргә. Тик психологиядә ул баланың үсешенә, развитиесенә карап шундый нәтиҗәләр ясыйлар. Мәсәлән, әнисе бик каты стресс кичергән булса, яки ул теләнмәгән бала булса, яки ул аны башта төшермәкче иде, аннары калдырды, һәм ул бала ничек үсә, шундый белемнәрне туплап, бала инде әни эшендә булганда да барсын да сизә, һәм ул аның киләчәк тормышына зур йогынты ясый икәнне билгеле. Шуңа күрә әлбәттә безнең әбиләр дә аны аңлаганнар һәм белгәннәр, һәм хатын-кызны күпме мөмкинчелек бар, шуның хәтле күп саклап, аңа аерым хөрмәт, аерым ихтирам күрсәткәннәр. Һәм хәзер бик еш, мәсәлән, мин блог алып барам, анда бала табу турында язган әйберләрем дә бар иде, һәм анда була шактый еш кына комментарийлар, басуда да бала тапканнар элек, шуңа күрә бик еш балалар да, әниләр дә үлгәннәр дигән сүзләр чыга. Тик гадәттә ул әйбер соңгы ел ничектер Советлар Союзы урнашкач, колхозлашкач, хатын-кызны бер машинага әйләндергәч, ир белән бер тигез итеп эшләү, һәм ирләр булмауга хатын-кыз эшләү, шул сәбәпле генә хатын-кыз басуда бала табырга мөмкин иде. Тик мәҗбүр булган, аннан алдагы чорда андый вакыйгалар бер кайчанда аны күз алдына да китереп булмый. Алай булса, димәк, ул яки бик ярлы гаилә, аның ире дә, әтисе дә юк, мәсәлән, алар шулай ятим калган гаилә, шулай булырга мөмкин иде. Чөнки ул гаиләдә ир кеше булса, әтисе булса, ире булса, ул хатын-кыз бер кайчанда шулай үзеннән үзе генә анда урак белән кендекне кисеп шулай бала тапмаган, әлбәттә. Һәм ул монда бетерәс килә. Бер генә мәсәлән экспедициялар барышында язып алган бер генә мисалны китерәсем килә. Без Түбән Новгород өлкәсендә Мәдинә авылында бер киндек әбисен яздырган идек. Аның кайнанасы киндек әбисе булган, кайнанасының кайнанасы киндек әбисе булган. Аңа инде ул вакытта бу булды 2006 елда біз яздырдык. Аңа инде 83 яшь иде. Ул инде авылның бик күп балаларын тудырышкан бу авылның килене, Мәдинә авылының килене, ул безгә сөйләгән иде. Үзенең менә мәсәлән кайнанасы шулай аның киндек әбисе булган, аның балаларының 3 көн буе бала тапкан хатынны урыныннан да кузгатмаганнар. Бу беренче. Икенчесе,
Һәм инде анда аның янында һәр вакыт бала табырга вакытлары килеп җитүгә берничә көн алдан аның янында кайнанасы түгел, кайнанасы киндек әбисе буларак бала таптыручы. Бүгенге көн терминен белән атасак акушерка, янында аның иң якын кешесе әнисе булган. Әнисен алып килгәннәр, әнисе ярдәм иткән, әнисе аның эмоциональ дип әйтик инде. Терәк. Эмоциональ терәге. Һәм инде бәби ашлары бит инде бездә бала тууга бәби ашы кертәләр. Ләкин бәби ашы кертүчене дә кызның, киленнең кайнанасы, әнисе беренче 3-4 көнне яныннан китмичә, бала тапканнан соң да, тапканнан соң, менә ул шулай дип сөйләгән иде һәм нәкъ сез әйткән, Диләрә сез әйткән фикерләрне ул әйтте. Басуда бала табу ул бары тик Советлар Союзы чырагына. Хатын-кызның мөнәсәбәт үзгәреп китү, әлеге дә баягы колхозлар халыкны шушы көнне, шушы сәгатьтә алып бетергә кирәк урак белән җибәргәннәр. Менә бигрәк тә сугыш вакытында мин дә килешәм, бәлки ирләре сугышта булгандыр. Һәм инде ул менә аның сөйләве буенча беренче баласын табамы, ул икенчесен табамы, 8-нче, 9-нчысын табамы. Киндек әбисенең төп вазифасы аның инде ул дөрес итеп табу һәм шул ук вакытта анада балада исән сау калу, шул ук вакытта бернинди әйтгәндә инфекциялар кертмичә ул баланы кабул итү, ананы саклау. Сез әйтмешли, кан алып булмый бит. Температурасы була икән, димәк инде ниндидер инфекция киткән. Аны инде алар инде аннан бик каты курыкканнар. Менә бу вазифаларны башкарган киндек әбисе һәм сез әйткән бөтен фикер белән мин инде килешәм. Яңа бала тапкан хатынны аны инде гаилә бик нык саклаган. Әлбәттә. Һәм анда өстисе килә, менә бүгенге көн белән чагыштырсак, элек киндек әбисе ул бер кеше булган, бер киндек әбисе килгәндә, ул бала табучы хатынның я әнисе, я апасы булган аның янында, Һәм киндек әбисе ул баланы таптырган да, жуган да, хатын-кызны да караган, эшләрен утырткан, һәм шундый вазифаларны үтәгән. Әнисе яки апасы анда су китерүче, ярдәм итүче, менә шулай эмоциональ терәк дип әйтергә була инде. Бүгенге көндә карасак, киндек әбисе ул бүгенге көндә акушерка һәм неонатолог та булган. Баланы беренче алгачта караучы, аның халәтен тикшерүче, хәзер аның өчен аерым бер белгеч бар һәм хәзерге вакытта бала таптыруда башта бар врач, аннары акушерка, аннары неонатолог, шактый күп аерым кешеләр. Бер киндек әбисе булган, һәм менә бүгенге көндә дә бар шулай әни яки апа урнына, хәзер парные роды дип атыйлар, ир кеше белән, ир белән баланың атасы белән анасы бергә, яки әнисе белән бергә табырга була. Тик хәзерге вакытта аерым һөнәр бар, ул доула дип атала. Ничек атала? Доула. Доула? Ул грек, борынгы грек теленнән кол дип, рабыня дип тәрҗемә ителә, һәм ул ярдәмче. Бүгенге көндә безнең Казан роддомнарында да андый аерым специалист бар. Аны әлбәттә аерым итеп чакырып була, һәм ул медицинский персонал түгел. Ул табиб та түгел, ул уколлар да куймый, баланың халәтен дә тикшерми, бернинди дә медицинага кагылышлы эшләр эшләми. Тик ул шул бала табучы хатынның ярдәмчесе. Аны тотып торырга, башын сөртергә, су бирергә, яткырырга, торгызырга, шун бөтен эшләрне шундый хатын-кыз үти. Һәм ул минемчә бүгенге көндә шулай безгә, Рәсәйгә, Казанга, чит илләрдән килеп бара. Тик ул безнең үзебездә дә булган әйбер. Тик менә бу шундый перерыв булган заманда югалткан әйбер. Ул менә маятник кебек, бер якка атыла да ул икенче якка атыла. Башта өйдә генә тапканнар балаларны,
Аннары маятник бүтән якка атыла да больницада гына табасы, ул шундый медицина процедурасы, анда стерильные перчатки, ут яна операционный да кебек, күп медицинский персонал. Соламда традицион мәдәниятте мунчада соламда табу түгел сүз дә юк. Башта ул караңгы, җүеш, мунча булган, караңгы, җүеш җирдә баланы табу, ул әнинең эчендә дә шулай үскән бала һәм ул шундый тирәлеккә туа, шундый җүеш, караңгы, Традицион мәдәниятте димәк бер кадәр килеп чыга баланың ана карынындагы шундый ук принцип. Даирәне шушында ук монда да шуны. Баланың беренче чыгу бу дөньяга лампалар астында перчаткаларга түгел, шулай булган, Аннары кешеләрнең тормышларын, яшь балаларны саклау, әниләрне саклау өчен маятник бу якка атылды. Анда инде беркемне кертмәскә, хатын-кыз стерильный булырга, бөтен җире чип-чиста булырга тиеш, анализлары космонавтныкы кебек, шуларның барысын да тикшерә башладылар. Һәм монда югалды, шундый эмоциональ тынычлык югалды. Ул процессның ниндидер сихри булуы югалды. Һәм бүгенге вакытта без менә ниһаят шуның алтын уртасына килеп җитәбез дип әйтергә була, чөнки бүгенге көндә бездә мөмкинчелекләр бар, аны шундый безопасный табиблар белән бергә. Хәзер менә ниһаят без шул алтын урталыкка кайтабыз. Медицина хезмәткәрләренә дә мөрәҗәгать итеп, баланы һәм хатын-кызны саклау һәм шундый экстренный ярдәм кирәк булган вакытта, һәм шул ук вакытта хатын-кыз янында тыныч булышучан, шундый рәхәт атмосфера булдырырга. Һәм ул мине бик шатландыра бүгенге көндә, менә яшь әниләр күбесе шундый карашка киләләр, чөнки мин үзем бала табырга әзерләнгәндә төрле белемнәр алган идем инде, һәм кайбер хатын-кызлар белән дә аралашканда, алар миңа тизрәк анестезия куеп, кесарево сечение ясагыз дип, үзләре сау сәламәт булганда, балалары сау сәламәт булганда, шундый чараларга мөрәҗәгать итәләр, чөнки алар ул процессның асылын белмиләрдер. Курку инде бик зур курку бар хәзер. Һәм ул хәләтләр белән, ул үзгәрешләр белән очрашырга әзер булмаудыр дип аңлыйм мин, чөнки бала табу ул бит аерым бер сихри чара шундый. Хатын-кыз өчен шундый үзгәрешләр чарасы. Һәм элек-электән менә әбиләр нишләп хатын-кыз шулай менә 3 көн буе аны торгызмаганнар, аннары кайдадыр 7 көн, кайдадыр 12, 14, 40 көн мунча кертү, аны инде бәби мунчасы булган. Аны да бит инде аны сылау дип атаганнар. Аны бал белән, камыр белән сылап, аналыкны утырту, ул инде көндәге бисенең мәҗбүри эше булган. Һәм алданрак туган балаларны да шулай караганнар. Мәсәлән, хәзер аларны кюветларга салалар, анда температура тоталар, балага шундый тирәлек барлыкка китерәләр. Ул как бы донашивается дип әйтергә була инде. Элек әбиләр аны мунча белән яки пич белән эшләгәннәр. Перепекание дип атала, рус традициясендә, Мексика традициясендә да бар, аны балчык белән я камыр белән баланы да сылап пешкә утырту, аннары әкиятләргә убырлы каршы балаларны пешереп ашый дигәнгә әверелде. Иң беренчедән аның чыгышы ул әбиләр балаларны шулай дәваладылар. Әлбәттә, бездә дә шул ук бит инде, ул нигә
миште пішкен ипи пішкен миште, ипи күрәгенә утыртып, баланы бит инде мишкә тыкканнар, авыру баланы, сәламәт баланы алыр өчен. Аның бик күп, шактый берничә видеосын бик күп дип әйтеп тә булмый, шактый күп видеоларны күргәнмен мин, төрле традицияларда, русчада әйтәләр, анда Безнең татар традициясендә дә безнең ул ипи күрәгенә аерым сүзләр бар иде, ул баланы тыгалар, чыгаралар, аерым сүзләр әйтәләр, дуга кылалар. Ул бала сәламәт булсын өчен һәм шулай җылылык белән, тынычлык белән ул баланы үстерә иделәр, саклый иделәр. Ул алданрак туса да. Алданрак туганы да, аннар инде булса шире булса, аннан соң инде бар менә безнең традициядә ул ныжык куыру дип атала мишәрләрдә. Ул быелыгын тотмаган балаларны шулай аны мишкә тыгып алалар. Ләкин аның иң кызыгы теге температурасын билгеләүнең дә үзенең бер традициясе ипи бит инде кызу мишкә тыгабыз. Һәм инде ул каядыр сәгать ярым, 2 сәгать тирәсе миштә ул пешә. Шуның белән бергә параллель рәвештә миштә бер кадәр суына. Ләкин әле ул шактый җылы, чөнки кирпеч җылыны биреп тора. Бала да пешмәслек булырга тиеш. Һәм инде бала пешеп тигә аңа шул вакытта баланың тынында кысылырга тиеш түгел. Һәм инде баланы анда төрле очракта, кай вакытта менә сез әйткәнчә, ул әлегедә баягы баласын авыр тапкан хатыннарны, баласы тормаган хатыннарны, аны менә аналыкны сылауда, балага узмаган хатыннарның әйтегәндә аналыгын утыртканнар, анда бит без инде аны хәзер массаж дип атыйбыз, ләкин анда ул аталган шүлмәк салу дип. Шүлмәк белән, балчыктан ясалган шүлмәк белән, аны инде үзенең билгеле бер, әлбәттә, ул эш күрүче әбиләр, белгән әбиләр, аны инде гыйлем әбиләр дип атаганнар, атамалары төрле. Алар менә бу шүлмәк белән массаж ясаганнар һәм инде еш кына әйтәләр, шуннан соң балага узган, шуннан соң икенчесен тапкан, өченчесен тапкан. Аннары гаҗәп кызыклы бит. Киндек әбиләрнең рейтингын билгеләгән, ул таптырган хатыннар тагын ничә бала тапканнар. Монда инде синең рейтингың, шуңа күрә кайбер киндек әбиләрен авыр табырга мөмкин булган, тазы кичкенә булган, яисә киресенчә баласы зур булган, корсагы зур булган. Аны бит аның ул гына да түгел, корсакта баланың, без бит инде әйтәбез, үзе белән хәзер арт-саны белән килгән, яисә җилкәсе белән килгән балалар бар. Ул әбиләр аны шунда ук белеп, тотып карап белеп, дип җилкәсенә кәде, аны инде менә билгеле бер массажлар белән, билгеле бер усуллар белән, шул дәрәҗәдә мин әйтмим, без шуңа кайтырга, кайбер вакытта мин әйтәр, без шуңа кайтырга тиешмебез дип. Ләкин юк, мин әйтмәкче булам, менә бу дөньяви, универсаль киндек әбиләре күренеше, һәм мин дә теләсә кем киндек әбисе була алмаган, аның билгеле бер сәләте, шул ук вакытта гаиләдән гаиләгә, нәселдән нәселгә, кайнанадан киленгә, әбидән оныкка, оныкчага дип инде, онык кызына дип әйтик инде, тапшырылган, һәм инде аларның үзләренең технологиялары булган һәм гыйлемнәре, белемнәре дә булган дигән без инде менә шушы җөмләне әйтмәкче булабыз һәм әлбәттә татарларда бу өлкәдә артта калган халык булмаган дигән сүзне ассызлык исем килә. Һәм шулай менә шүлмәк салу дигәннән менә минем әниемнең әнисенең әнисе була инде, ул менә дәвалаучы булган иде, ул әлбәттә андый эшләргә сәләтле кеше булган. Менә мәсәлән бабайның әнисе, ул андый эшләр белән шөгыльләнмәгән, тик ул үзенең иптәш кызына барып бер-берсенә шүлмәк куя иделәр алар. Ул хатын кызларның гадәти бер белеме булган, ашарга пешерер кебек, бер-берсенә җайлаштыру, бер-берсен тыңлау, бер-берсен ничектер булышу, ярдәм итү, ул гадәти хәл булган. Хәзерге вакытта без мәсәлән аерым белгечләргә массажга язылабыз, психологка язылабыз аерым, мәсәлән УЗИга язылабыз аерым. Әле хатын-кызлар авылда бергә торып, алар бу навыклар дип әйтәм. Күрәкләрен бу шөгыльләрдән аларны белгәннәр асылы. Аларның гадәти әйбер булган. Без ничек бүген ашарга пешерә беләбез, шигергә, тегергә белгән кебек шүлмәк куюда бик гадәти әйбер булган. Аерым медицина процедурасы дип кабул итмәгәннәр. Сөлек куюда нәкъ шулай. Аны хобби кебек итеп тә гадәти күренеш итеп саналган. Шуңа күрә бүгенге көндә менә сез әйтәсез, мин дә аның белән риза, без
нәқ шуңа гына кайтырга дигән сүз түгел бит ул. Без бераз ул әйберләргә колак салып, Әлбәттә, бүгенге көндә без бик артык технология заманына китәбез. Кешеләр бер-берсе белән аралашмый, доставка, анда робот-пылесос, ясалма фәһем барсы да кеше арасында коммуникацияга бер киртәләр булып төзелә дип әйтергә була. Хатын-кыз балага узганда һәм бала тапканда аңа ясалма фәһем булышудан бер нинди файда юк. Аңа тере, җылы хатын-кыз кирәк. Аны кочаклап, тотып, битләрен сөртеп булышучы кеше кирәк. Шуңа күрә ул йолаларга кайту, ул эшләрне эшләү генә түгел, аның ничектер мәгънәсенә төшенү. Хатын-кызлар бер-берсенә ярдәмче булып, хатын-кыз үзенең тәнен сизеп, чөнки хәзерге вакытта, мәсәлән, бала табу көнен билгелиләр. Мәсәлән, син 27 мартта баланы табасың диеп, һәм хатын-кызлар аңа маникюрга язылган кебек, бала табуга язылалар да, шул вакытта баралар да, баланы таптыралар да, Таптыралар дигән вакытта бу очракта еш кына бит әле стимуляторлар кулланалар дигән сүз әйтәбез инде без. Хатын-кыз үзенең тәнен сизсә, баласының нихәтле дәрәҗәдә әзерлеген сизсә, ул бит гомумән бүтән процесслар, ул табигый бала тудыру, ул әлбәттә бар очраклар, без хәзер аларга кирип китмибез. Хатын-кыз, мәсәлән, родовая деятельность не начинается, яки бик озак йөри ул. Аның да аерым очраклары бар. Тик ул шундый уртак сәламәт гадәти хатын-кыз булса, ул үзенең тәнен сизсә, балага һәм үзенә ничектер ышанса, доверие булса үзенең халәтенә, ул бала табу андый маникюр кебек процедура булмас иде дип әйтәсе килә. Шуңа күрә монда кешеләр кайчакта менә шул маятник яңадан икенче якка әверелә дә, кешеләр үз өстенә Аллаһ Тәгалә эшләрен аласылар килә кебек күренә миңа. Кайчакта әлбәттә бит. Үзе бер мөгъҗизалы бер мизгелне без аны үзебезнеке конкрет шушы сәгатьтә, шушы вакытта чөнки хәзер инде билгеләнгән биология буенча, медицина буенча да баланың табуын бала үзе башлап китә ди. Хатын-кыз аны мин хәзер сине табам дип әйтеп, родовая деятельность башланмый. Бала үзе әзер булганда, үзе борылып, үзе төшкәндә ул башланып китә. Һәм аның бит үз әһәмияте бар. Ул бер нәрсә дә аңламый дисәләр, ничек алайса. Менә минем бер соравым бар. Менә тулгакка безнең бик күп менә бүгенге яшь ханымнар бала табырга әзерләнгән, әле генә бала тапканнар дип әйтик инде, алар өчен тулгак котышкыч куркыныч бер тулгак нәрсә булу? Схватки. Тулгаклау, ул котышкычтагы авыр мизгел, аннан ничек булса котыласы, аннан башка гына табасы иде дигән менә шундый бер курку тора. Менә бу куркудан ничек мин үзем исәплим, тулгак процессы ул да шулай әлеге дә баягы Аллаһ Тәгалә кулындагы дип әйтик инде бу очракта. Әлбәттә, бик табигый. Физиологик һәм шул вакытта психик халәт. Әлбәттә мин бер сүз әйтмим, кемнәрдер бик озак тулгаклыйлар. Аның бар инде төрле дип әйтик инде дәрәҗәләре, аны бит инде бала табуның да бит медицина шкаласы бар дип әйтик. Бердән алып унга кадәр кемдер, ләкин менә сез менә шушы тулгактан курыкмас өчен нәрсә әйтер идегез? Шушы доулар ярдәме белән табырга мөмкинме? Менә ул миңа калса иң зур курку, менә хәзерге мин үзем дә беләм, менә минем якын тирәмдәге төркемдәшләремнең, дусларымның балалары инде бала табалар, ләкин алар иң менә күбесе балаларын табу мизгелләренә җиткәнче юк, миңа киселева кирәк, мин куркам, мин табасым килми, йокладың, уянып киттең, балаң туган дип исәплиләр, ләкин шул вакытта аның бит әллә никадәр минуслар бар. Нинди киңәш бирер идегез?
Ул бик кызыклы сорау. Чыннан да һәм бик Зур. зур күләмле сорау. Тик мин аның тагын мәгънәсенә төшенсәк, нишләп хатын-кыз ул тугакларга әзер түгел, аннан качасы килә, чөнки ул үзенең тәнен берничек тә сизәсе дә килми, үзенең тормышы белән дә очрашасы килми. Гадәттә кешеләр хәзер үзләренең нәрсә хис иткәннәрен дә әйтә алмыйлар. Бик еш кына ул алекситимия дип атала. Кеше хәзер мин моңсуланаммы, хәзер мин үзем ачуланаммы, ишемдә нинди хисләремне тоям икән дигән сорауларга җавап бирә алмыйлар көндәлек тормышта да. Бала табганда без ул халәтләр белән очрашырга тиеш. Һәм аның белән тән дә очраша, психика да очраша. Мин шуңа сәләтле микән, мин аны ничек тоям, ул минем өчен анда аю кебек зур әйбер, ләкин мин аннан узып чыга аламмы дигән сораулар туа. Һәм хатын-кыз үзенең тормышы белән дә очраша алмаганда, үзе мин яраткан кешедән бу баланы көтәмме дигән сорауларга, мин хәзер үземне яхшы хис итәмме, мин бу бала тапканда үземне тәмле итеп ашаттыммы, дарулар эчеп анда токсикозларны Жиңдемме, бастыммы, йокыны кайтардыммы, аерым-аерым һәрберсенә аерым дару эчеп. Яки мин бу халәткә дә әзерләнә идем, чөнки бала табу бит менә бүген балагыбызның иртәгә таптым түгел. Аның өчен безгә шактый күп вакыт бирелә. Хатын-кыз ул вакытта әкренләп аңа әзерләнә бара. Һәм ул бала табуга якынлашкач, әлбәттә ул курку булырга мөмкин, чөнки ул бер нәрсә белән дә чагыштырмаслык хисләр. Тик ул үтеп китәрлек. Аннан чыгу хатын-кызны бик каты үзгәртә һәм бик каты үстерә. Чөнки хатын-кыз баласын тапканда аны бернинди дә шулай тыштан кергән бәйләнешләр белән эшләмәгәндә, үзе аның белән очрашканда, үзе баласын тапканда, ул шундый нык үсә. Ул беренче бала булганда шул яшь кыздан әни булуга юл. Һәм ул ничектер испытание диелгән. Ул хатын-кызга шуны сынаулар бирелә, шуны үтәр өчен һәм алга таба әни булганда бүтән сынаулар башлана. Имезү анда баланы үстерү, аннары тагын бала табу, һәм ул бүтән сынаулар башлана. Һәм без бу сынауларны хәзер тиз генә наркоз белән кирәкмәгән рәвештә мин әйтәм. Әлбәттә, кирәк вакытта анда медицина хезмәткәрләре ярдәм итәргә тиеш, әлбәттә. Тик кирәкмәгәндә аны наркоз белән капылап куеп, аннары хатын-кыз үзенең баласы белән очрашканда аны киләсе сынаулар белән ничек очраша, шундый сораулар туа. Һәм мәсәлән, мин дә кызымны Доула белән тапкан идем, тик мин бала тапканда ул карантин вакыты иде. Роддомга бүтән кешеләрне кертмәйделәр, тик мин күпме мөмкин өйдә булдым, ирем белән һәм шул хатын-кыз белән, һәм алар миңа бик нык ярдәм иттеләр. Чөнки әлбәттә бала тапканда хатын-кызның халәте үзгәрә. Без шундый хәзер сезнең белән аралашкан кебек аңда түгел. Әлбәттә. Үземнән генә хәтерлим. Анда үзеңне хәтерләсәң хәтерлисең, хәтерләмәсәң юк, чөнки ул үзгәрешле халәт. Ул бөтен игътибар ул бала тууда, ул һәрбер тәннең миллиметры сизелә анда, ул баланы табуга бөтен тән, бөтен психик халәте шунда юнәлдерелгән. Һәм без шулай аралаша алмыйбыз. Һәм шуңа күрә ул ярдәмгә килгән кешеләр, алар ачык аңда булалар, алар аңлыйлар сиңа ничек булышырга икәнен, кайчан роддомга барасы икәнен, мәсәлән, ничек документларга кул куясы, мәсәлән, больницага килгәндә, аларда барсына да ачык акыл кирәк бит. Һәм шуның өчен янда ачык акыллы кеше дә бар. Һәм ул халәткә тулысынча бирелә алган хатын-кыз да бар. Аннары тагын Диләрә бер соравым бар. Бүгенге көндә бер төркем әниләр менә баланы бала тудыр йортыннан алып кайтуга
билеугә түгел, киресенчә штаннар киертеп куялар. Менә яңа туган бик кичкенә генә штаннар да бар хәзер. Шуны киертеп куялар да бала иркен ята, бала рәхәтләнеп тибенә, кулларын булгый дигән бер фикер бар. Һәм бар традицион дип әйтик инде, без бала тапкан вакытта без инде безне бала тудыру йортыннан да шытыртатып баланы бәйләп куялар иде. Аннары бездә шушылай биләүләргә бәйли идек. Каядыр 2 айдан соң гына әкрен генә биләүне инде әйтгәндә төнгә билисең, көндезгә инде штан киертәсең. Төнлә биләмәсәң, менә безне шулай өйрәттеләр, төнгә биләмәсәң, бала көйсез йоклый дип, хәзер киресенчә рәхәтләнеп таралып йоклый, 2 кулын өскә күтәрә дә дип, шундый фикерләр бар. Менә сезнең фикерне ишетәсегез килә. Мин икенче категориядә биләүче әниләрдән. Чөнки мин дә аны төрле якларын күрдем һәм мин күбесенчә үземнең балама карадым. Без болай да итеп карадык име, аны көндез матур киемнәргә китереп фотография ясатырга име, яки биләргәме. Тик биләү, мин үземнең кызыма караганда биләү аңа күпкә рәхәтрәк һәм күпкә файдалырак булган иде дип уйлыйм мин, чөнки бала әни кырынында ятканда ул бит җыелып ята. Ул анда биеп яңа киемнәр, ул киемнәр барысы да ничектер ышкыла. Ул бит әни эчендә яткан сулар түгел. Барыбер ул инде яңа тактиль ничектер ощущение. Информация, башка информация килә әлбәттә. Һәм бала өчен, яңа туган бала өчен ул бик артык күп яңалыклар, якты ут, бик каты тавышлар, чөнки суда тавышлар бүтәнчә ишетелә. Тагын бу куллар, аяклар, яңа материаллар, көмбөрләр, башка бантлар кидерәләр. Алар барысы да бала өчен файдалы дип әйтеп булмый дип уйлыйм мин. Һәм мин үз балама да шулай карадым. Һәм биләү ул бит балага гына түгел, хатын кызганы да билиләр. Биләү ясыйлар. Мин мәсәлән үзем дә шундый практикада булганым да бар, үземә дә ясатканым да, хәзер үзем специалист буларак, профессионал буларак бүтән хатын. Бу бандаж урынына мынды бу. Андый әйбере дә бар, подвязывание дип атала инде русча. Аны элек озын сөлгеләр белән ясаганнар. Мексикада ул ребоза шарфы дип атала. Бездә инде озын сөлгеләр белән булган, хатын кызның күрмәен әйтгәндә аны эшен әйбәтләп урап куйганнар. Һәм ул бандаждан нәрсәсе аермасы бар иде. Нишләп бүген, мәсәлән, мин бүгенге көндә аптекага барып бандаж та алырга мөмкинчелегем бар, тик мин барыбер ребоза белән яки сөлге белән бәйләнгән идем, чөнки бандажлар алар эластик һәм алар күпчелек вакытта давление барлыкка китерә, артык басым ясыйлар. Кысалар инде. Шарфлар яки сөлгеләр белән без аларны сөякләргә нигезләндерәбез. Аның фиксациясе башка. Ул сөяккә нигезләнә дә, менә бу сөякләргә һәм монда аны кисә кебек, сумка кебек эшләрне тотып кына тора. Һәм монда хатын кыз сулый да ала, утыра да ала, йөри дә ала, баласын күтәрә дә ала, һәм аның эшләре мөмкин бер сорау. Әгәр дә теләге булганнарга сез нинди булса кичкенә менә шундый сюжетлар белән күрсәтә аласызмы? Әлбәттә. Димәк, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, әгәр дә теләгегез бар икән, без инде махсус дигәре белән сезгә бу дәресләрне дә оештырып карарбыз. Менә мин үзем өчен ачышлар ясап утырам. Ул бик җиңел һәм бик кызыклы әйбер, һәм бүгенге көндә миңа правкаларга килгән хатын кызлар, бала көткән хатын кызлар белән без аларны ясыйбыз. Ул бернинди дә зарарлык китерә алган әйбер түгел. Без анда артык бер нәрсәне дә кысмыйбыз. Ул бик җиңел һәм киемне ничек киябез, кайчакта джинсы белән юбкаларда катырак кысалар эшләрне. Бу әйберне без бик белеп һәм бик файдалы итеп кулланабыз. Һәм ул аерым җылылык, аерым тоткыч дип әйтергә була инде.
Һәм шундый билеу бар, көн сайын хатын-кыз үзенең эшләрен бәйләп Бу очракта тагын бер сорау инде. Әгәр дә билет белән шайтып билебез икән, димәк, максималь рәвештә теге кырсак зурайган вакытта безнең бит мускуллар таралып дип растяжкалар дип әйтик инде. Безнең тиребездә ямсыз гына шундый теге сырлар кала. Димәк, ул бер кадәр бу сырларны булдырмау профилактикасы дамы? Һәм күбрәк диастаз булмау профилактикасы, чөнки шактый күп хатын-кызлар аларның мышцлары татарча тәрҗемә итәргә авырак, расхождение була инде монда, кендек янында анда 4 бармак бер йодрык, сыерлык аралык кала. Һәм аны ябырга бар аерым упражнениялар инде бүгенге көндә даже аерым операциялар бар, тегеп тә куялар. Кирәк кешегә име, тик аларны шулай сөлгеләр белән бәйләп, эшләрне массаж ясап, элек әбиләр аны шулай иткәннәр, бәлкем дә аны аерым тегеп утырма матурлык өчен. Ул операция күбрәк матурлык өчен ясатылган әйбер инде. Шулай сөлгеләр белән, шарфлар белән урап, ул мышцларга үзләреннән үзе җыелырга ярдәм итә һәм бик файдалы була. Һәм ул менә бер биләү, име баланы да биләү, үзеңне дә көндә бар аерым биләү, ул ничектер русча әйткәндә ритуал кебек дип әйтергә була, аерым бер процедура кебек, име ул шактый күп вакыт ала, 4-тән 6 сәгатькә кадәр төрлечә, аны мунчада ясыйлар. Элек ничек әбиләр бала тапканнан соң хатын-кызга булышканнар һәм 40-нчы көнгә менә ул соңгы мунча булган шундый кендек әбисе белән, ярдәмчеләр белән, һәм анда хатын-кызның ул узган юлның ничектер дәлилләп, син чынлап та инде хәзер хатын гына түгел, әни дә булганыңны, аны психикага да дөньясын көтәрлек иттереп әзерләп куюның менә шушы дөнья үзгәрә икәненә әзерләп, имезүләр бераз рәтләнгәч инде, 40-нчы көнгә инде анда бераз ритмга керәләр, әни белән бала бер-берсе белән танышып, бер ниндидер аерым ритмга керәләр, һәм шуларны барысын да дәлилләп, хатын-кызның мәсәлән бала табу авыр булса, ул аны гомер буе уйлап йөрмәс өчен, аларны барысын да шунда бушатып, шуларны сөйләп, шунда җылап чыгарып, шулар белән ризалашып, алдагы тормышка җиңел итеп, төпле итеп яшәр өчен ясалган әйбер. Анда хатын-кызны әлбәттә мунчада җылынып, шулай сөйләшеп, җылы чәйләр эчертеп, анда кирәкле үләннәр кулланганнар әлбәттә. Мексикада ул какао эчертү мәсәлән, бездә ул чәйләр, төрле үләннәрдәге чәйләр әлбәттә. Бездә какао ясаучы булмаган, какао үсмәгән. Шуңа күрә аерым шундый детальләре үзгәрә, тик процесслары бер үк булган. Бер генә сорау буларак кына өстәп кенә китәсем килә, димәк, бу очракта безнең бит инде бүгенге көндә шул кадәр еш ишетәсең, бала тапканнан соң яшь аналар депрессия кичерәләр һәм аннан чыга алмый интегеләр. Кайсы берләре 6 айга бара, кайсы берләре больницаларга, төрле психик клиникаларга ябалар дип әйтәбез инде, чөнки яткырга мәҗбүр булалар. Ана баласын кабул итә алмый. Нидер менә күрәсең, менә бу янында кеше булмау, менә бу хәләтләрне бөтенесен күчү процессында, димәк, бу шулай ук бер кадәр цивилизацияның дип әйтик инде йогынтысы тәэсирендә барлыкка килгән күренешләр һәм алар уңай күренешләр түгел. Һәм гадәттә ул ялгыз калган хатын-кызларда була. Ул бала тапканнан соң ул бала белән бер үзе кала. Ире эштә, үзе бер үзе. Ире эштә, әти-әниләре еракта, мәсәлән, апалары юк, анда няня чакырырга акчалары юк. Мәсәлән, хатын-кыз ялгызы кала. Ул бөтен яңалыклар белән, ул бала белән, аңа үзенә дә ярдәм кирәк. Элек аны 40 көн караганнар, булайга гына түгел, ул хатын-кызга үзенә ярдәм кирәк, ә ул йокламыйча, имезүләрне рәтләп кирәк, өендә карарга кирәк. Шуларны барысыннан да чумып китә дә, ул ялгызы кала һәм аңа шундый хәләтләр ул сюрприз түгел дип әйтергә була. Ул депрессия, ул шуннан
шыққан процесслар. Һәм ул бик тә кызганыч. Бүгенге көндә мин аның статистикасын белмим, аның статистикасын алып баралар микән, юк микән дә белмим. Ләкин бик күп. Ишеткәннәре дә бик каты күп. Бик күп. Һәм шуңа күрә ул процессларны кайтару һәм ул гаиләдәге якынлыкны кайтару, әнисе үзенең кызына килеп булышуы. Мин мәсәлән әти-әниләрдә без тордык берничә ай, бераз гына берничә көндә түгел, берничә ай, чөнки әнием, мәсәлән, апам-алар барысы да минем янда булдылар. Ул Дawulда килеп йөрде, эшләрне утыртырга, мәсәлән, мин үзем дә аларны эшли белгән идем. Һәм алардан башка мин күз алдына да китермим. Мин бик каты кызганам, хатын-кызларны кем шулай ялгызы гына кала. Чөнки ул минем өчен бик куркыныч хәл, әлбәттә. Һәм ул биләүләр хатын-кызларга менә шулай булыша. Бала тапканга да, мәсәлән, баласы тумыйча калганга да шулай биләү ясыйлар. Хәзерге көндә ул биләү бала табу белән генә бәйле нәрсә түгел. Мәсәлән, хатын-кыз гаиләсе белән бүтән илгә күчә һәм шунда биләү ясый. Ул бер этапны ябып, икенче этапка әзерлеген күрсәтеп. Мондагы булган авырлыклар, рәхәтлекләр белән саубуллашу һәм яңа тормышны кабул итү этабына керә. Чөнки хатын-кызны биләгәндә ул аннары ул сөлгеләрдән, ул тукымалардан үзе чыга. Һәм ул яңадан туу кебек процесс. Чөнки башта мунчада ул гадәттә традицион мәдәниятта, инде культурада ул бала табу үлем белән дә чагыштырыла. Еш кына татар мәдәниятендә дә шулай бар. Сүздә юк, безнең менә үлемгә әзерләнгән кебек 40 көн менә безнең бөтен бала табу йолаларында бала туганнан соң 40 көн буе кабер авызы ачык торыр дигән шундый ышану бар. Я ана үлеп китергә мөмкин, я бала үлеп китергә мөмкин. Менә бу куркыныч вакытны саклап, ананы саклап, баланы саклап тору, ул безнең ниндидер элеккеге дип әйтгәндә традицион мәдәниятебездә ул төп шигырьләрнең, гамәлләрнең һәм максатларның берсе. Һәм аларны шулай чагыштыралар, хатын-кыз яки бала үлеп китү мөмкинчелегенә генә түгел, ә ул процесслар охшаш булганга, ул переход дип атала, күчеш халәт, хатын-кыз өчен дә, бала өчен дә, бала судан һавага чыга, хатын-кыздан әнигә әверелә, ул барысы да үзгәрешләр. Һәм биләү ясаганда хатын-кызга соңгы көндә аңа шулай сылау, аны балчык белән яки камыр белән сылап мунчада җылыталар. Ул айрым шундый метафора буларак җир белән капланган кебек, күмү белән капланган кебек була. Аннары аны тукымаларга, тастымаларга, шарфларга, шул рибозларга билиләр дә, аннары ул алардан чыга да яңадан туа кебек. Һәм ул яңадан бу дөньяга инде элеккеге хатын-кыз, мәсәлән, элеккеге диләрә түгел, яңа диләрә туа. Әни диләрә туа, мәсәлән. Һәм ул психика өчен бик мөһим факторлар. Нишләп, мәсәлән, туйлар уздыру, хәзерге көндә дә язылышаларда икәү китәләр. Нишләп ул бөтен күчү процессларына шундый зур бәйрәм ясаганнар, шундый зур йолалары бар. Чөнки ул аның күчү мәгънәсе психика өчен дә бик мөһим. Хәзер инде мин бүтән кеше дип аңлау. Һәм һәрбер бала туганнан башта мин бер әни баласы, ул гомумән бер халәт. 5 әни баласы гомумән бүтән халәт. Һәм һәрберсенә күчү, ул бит менә шулай моментта, бүген мин мәсәлән бу йортта торам да, иртәгә мине күчереп җибәрәләр, аңа бит ияләшеп булмый, чөнки психика үз-үзен саклый, ул гомеостаз процессларына да бәйләнгән. Шуңа күрә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, без бүгенге сөйләшүебезне шушының белән тәмамларбыз. Һәм инде әлбәттә сораулар бар икән, кемнәрнеңдер диләрә белән киңәшләшәсе килә икән, без аның контактларын үзебездә калдырырбыз, аралашу мөмкинлеген шулай ук табарбыз.
Оралар языгыз, сорауларыгызны бирегез, кабат очрашуларга кадәр. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Сау булыгыз.